Моя газетасы редакциясында районыбызның элемтә бүлекләрендә эшләүчеләр белән җылы очрашу узды. Анда район совет аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, Әлмәт почтамтының Ознакай бүлеге җитәкчесе Марина Шарипова, Маяк газетасы баш мөхәррире Фәрхәт Шәйхуллов катнашты. Активно работаем по подписке на нашу районную газету «Маяк». И мы выдерживаем наш тираж. Келешекте де шушы безнең тынгысыз авырышыбыз матур итеп дәвам етсен иде. Маяк газетасы бары тик халкыбызга сөйнечләр генә китерсен, матур хәбәрләр белән шатланып яшәргә язсын. Из декады в декаду вы показываете наилучшие результаты. Иногда у нас список меняется, это говорит о том, что есть люди, которые стремятся к этим планам, кто хочет тоже побывать вместе с нами здесь. Фархату Фагимовичу хочу сказать спасибо за приглашение сюда. В такой необычной обстановке мы еще ни разу, по-моему, не собирались. Для нас это что-то интересное. Что хочется сказать, что наша основная сейчас задача это вернуть наших подписчиков, выполнить план на все 100%, ну и обеспечить своевременную качественную доставку всей периодической газеты. Җитәкчеләр шәһәр һәм авыллардагы почта бүлекчәләреннән килгән катнашучыларга, операторларга, бүлек җитәкчеләренә лаеклы хезмәтләре өчен рәхмәт белдереп, Маяк газетасына язуны оештыруда актив катнашкан алдынгыларны бүләкләделәр. Редакция уздырган бәйгедә җиңеп, быел да күчмә кубокка Үзәк почта бүлекчәсе коллективы лаек булды. Авыл бүлекчәләре арасында югары стәрле элемтә бүлеге җиңеп чыкты. Хезмәтегез өчен. Ой, яктан да тиге тарик.